Тылсымлы хәрефләр белән сез таныш булыгыз. Ә, Ү, Ң, Ж, Ү, Х. 6 хәреф. Телләр белгән, илләр белгән. Бу әйтем күбрәк аралашырга кирәк дигәнне аңлата. Чит тел өйрәнсәң, шул телдә сөйләшә алачаксың. Ул илнең халкы белән аралаша, кешеләре, мәдәнияты һәм традицияләре турында белә алачаксың. Укыгыз һәм яңа белемнәр алыгыз. 6 хәреф.